Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Фәннең киләчәге зур. Әлмәт Дәүләтнефть институты кампусында Россия фән һәм югары белем бирү министры Валерий Фальков һәм Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов булды. Максатлары ярдәм итү. Россиянең төрле почмакларыннан килгән 17 студент хастаханәләрдә күнекмәләрен ныгытты һәм ак халатларына йөкләнешләрен киметте. Безнең ишек алды авылча. Йорт-яны территорияләрен камилләштерү проекты шәһәр чикләреннән чыкты. Тротуарлар, балалар мәйданчыклары, яктырткычлар һәм юллар. Авыл халкы барыннан да бирәк нәрсәгә сөенде һәм аларның теләкләре шәһәрнекеләрдән нәрсәсе белән аерыла. Әлмәткә эшлекле сәфәр белән фән һәм югары белем бирү министры Валерий Фальков һәм Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов килде. Алар Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов һәм Татнефть компаниясенең генераль директоры Наил Маганов белән бергә югары нефть мәктәбе кампусы территориясын карады. Делегация нефть кампусы объектларында 2 тулай тора һәм лаборатория тикшерү корпусында булды. Түбән Кама, Ярчалы һәм Әлмәттә 3 көчле белем бирү үзәге булдыру планнары турында республика президенты хәбәр итте. Здесь мы решаем две задачи. Первая задача – обеспечение высококвалифицированными кадрами. Это первое. Второе – создание серьезных центров разработки, потому что в новых условиях центры разработки, они выходят совершенно, даже, может быть, на первый план. И третье – привлечь максимальное количество молодежи талантливой из других регионов, из-за границы в наши образовательные центры. Кампус 2025 елда тулысынча әзер булыр дип көтелә. Биредә дөнья күләм дәрәҗәдәге тикшерүләр үткәреләчәк. Анда студентлар һәм укытучылар катнашачак. Шул рәвешле республиканың көнчыгышында һәм гомумән илдә фәнни тикшерүләр дәрәҗәсен күтәрү өстендә эш алып барылачак. Әлмәттә 5 сентябрьгә кадәр нефтче көненең репетициясын үткәрү вакытында транспорт хәрәкәте шикләнә. Юллар Ленин, Гагарин, Белоглазов, Тимирязев урамнары буенча ябылачак. Тулырак мәгълүмат безнең рәсми сайтта урнаштырылган. Юллар ябылу графигы белән якынрак танышу өчен экраннарда күргән QR-кодны төшереп алырга кирәк. Күз яшьләре һәм бәясез тәҗрибә. Әлмедик бөтен Россия студентлар отряды 2 ай диярлек Әлмәт медицина оешмаларында эшләде. Шушы көннәрдә проект ахырына якынлашты. Җәйге практика тәмамлануын яшьләр үзәгендә Әлмедик бөтен Россия студентлар отряды билгеләп үтә. Илнең 10 төбәгеннән булачак 18 медицина хезмәткәре Әлмәткә 7 июльдә килде. Алар медицина хезмәткәрләренә ярдәм итте, шулай ук профилактик һәм сәламәтләндерү чаралары үткәрде. Практикантлар белән Үзәк район хастаханәсе баш табибы Вера Головинага хушлашу җиңелләрдән түгел. Тәүлек буе эшли торган стационар һәм беренче поликлиникада 9 яшь белгеч эшләде. Үзәк хастаханәдән тыш отряд вәкилләре 3-нче поликлиникада һәм балалар шәһәр хастаханәсендә практика уздылар. Хезмәт нәтиҗәләре буенча бүләкләү тантанасы булды. Казан медицина университетында белем алучы Тольятти шәһәреннән Юлия Кожухаренко отрядның иң дип табылды. Отрядчылар мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр һәм мактаулы кунаклардан котлау сүзләре алдылар. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов исә булачак табиблар белән очрашу соңгысы булмас дип ышанычын белдерде. Россиянең төрле почмакларыннан медицина югары уку йортларының 17 студенты. Ай ярым дәвамында алар Леногорскида ак халатларга ярдәм итте. Аларның йөкләнешләрен аз набзага киметергә тырыштым. Шин хастаханәләрдә үз белемнәрен куллану һәм камилләштерү мөмкинлеге медицина десанты проекты буенча тормышка ашырыла. Әлеге идея кемнеке? Ай ярым эчендә призвание студентлар медицина отрядында катнашучылар Леногорскиның ак халатлы хезмәттәшләре белән дуслашып та өлгергән. Җирле Үзәк район хастаханәсенең баш табибы Рима Миров әлеге проектта катнашучылар Леногорскига эшкә кайтырлар дигән өметен белдерде һәм киләчәктә дә шәхси элемтәне сакларга тәкъдим итте. Очрашуда отрядның иңнәрен билгеләп үттеләр. Кайберләр Леногорскида эшләгән вакытта яңа тәҗрибә туплап, һөнәри күнекмәләрен үстерә алган, кемдер тупланган белемнәрен камилләштергән. Ил студентларын берләштерүче проект Татарстанда башланып киткән һәм нәкъ менә Рима Миров уйлап тапкан. Леногорск Үзәк район хастаханәсенең баш табибы сүзләренчә, аны республиканың муниципаль дәрәҗәдәге доктор Зай проекты илһамландырган. Призвание исә быелга тәмамлана. Киләсе елга яңа катнашучыларны көтеп калачак. Зәйдә 1-нче сыйныф укучыларына мәктәпкә җыенырга ярдәм иттеләр. 78 бала яңа уку елына бүләкләр алды. Тантана энергетик мәдәният сарае мәйданында узды. Энергетик мәдәният сарае мәйданында 1-нче сыйныфка баручы балалар өчен бәйрәм. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия чарасы быел да малайлар кызларны сөендерде. Акциягә оешма предприятие җитәкчеләре, шәхси эшмәкәрләр дә үз өлешләрен керттеләр. Тормышларындагы зур вакыйга белән балаларны район башлыгы Разив Кәримов тәбрикләде.
Мы пожелаем им, чтобы эта дорога в школу жизни, школьной жизни прошла успешно, и чтобы они хорошо учились, чтобы слушались родителей, учителей своих любили, а учителям терпение, хороших детишек. Зәйдә быел тәүге тапкыр мәктәп бусагасын 538 бала атлап керәчәк. Хәйрия акциясе кысаларында 78 бала мәктәп букчасы алды. Бәйрәмгә чакырылучылар арасында Аксар авылыннан Гөлия Шәфиева да бар. Быел аның улы Румил 3нче мәктәпнең 1нче сыйныфына укырга керә. Балалар үсә бит инде җәй көне инде. Алдык, бөтен инде әзерләп куйдык. Әле алынып мәгән әйберләр бик хайран гына әле. Алып бетербез инде, Алла бирсә инде, карыйбыз ничек була. Гаиләләр иңенә төшкән авырлыкны беразга гына булса да җиңеләйтү өчен матди ярдәм күрсәткән кешеләрнең барысына да рәхмәтле әтияниләр. Бәйрәмгә килгән сабыйлар исә мәктәпкә укырга керүнең кеше тормышындагы зур шатлыклы вакыйга икәненә төшенделәр. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 2022 ел Россиядә халык сәнгате һәм матди булмаган мәдәни мирас елы. Шул уңайдан Болыр районында бик күп чаралар оештырыла, эшләр башкарыла. Шундыйларның берсе Татар Тынбарлысы авылында музей бүлмәсе барлыкка килү. Яңа музей тәүге кунаклар өчен үз ишекләрен ачты. Менә бу борынгы гөбе, элеккегеләр шушының белән май язганнар. Каймакны сыер сөтеннән каймакны монда салганнар да, и менә булай иттереп әйләндерелгән. Музей бүлмәсенә килеп кергән һәр кеше экспонатларны карап үзенең балача хатирәләрен искә төшерде. Зөлфия Афлатунова авыл кешесенең көндәлек тормышында кулланыла торган әле бер, әле икенче әйберне заклап кулларында әйләндерде. Инде халык теленнән дә югалып баручы гөбе, шешле, табагач һәм шундый башка көнкүреш коралларын алып, аларның кулланылышы хакында сөйләде. Зур булмаган музей бүлмәсе авыл китапханәчесе Эльвира Әхмәтҗанова инициативасы белән тормышка ашырылган. Аның фикерен авылдашлары дәррәү күтәреп алганнар. Музей инде ул минем күптәнге хыялым. Мин менә 11 ел китапханәдә эшлим. Шул үз эшләгән дәвремдә җыйган әйберләр монда буйны халыктан җыелган. Авылдан гына түгел, район буенча кая барсам да инде мин музей әйберенә күз атып, сорап, теләнеп дигәндә шулай кирәкме, ташларга булса, миңа бирегез, ташламагыз дип шулай итеп бирим. Авылның өлкән кешеләренең берсе Камил Шәйдуллин да музей бүлмәсе ачылуга шат. Ул иң беренчеләрдән булып борынгы әйберләрне бирегә китергән. Әби белән бабайлар. Бабай шуны интерие. Заводиттер шуны яратадыр. Анан алар мәрхүм булган ничә апайттык. Менә хәзер монда урын алды. Басы инде әллә кашанга. Көнкүреш әйберләре белән беррәттән бер гасыр элек басылган китаплар да бер киштәдә урын алган. Элекеге язмалы китаплар гарәп телендә язылган. Монда Коръән Кәримнән сүрә аятлар да бар. Монда инде шундый инде әдәби әсәрләр дә бар. Татар халкы тормышының иң матур күренеше яшь кызларга бирне әзерләү. Рәмзия апа Газизова үзенең әнисенең килен булып төшкәндәге бизәкле сандыгын китергән. Менә сандык инде борынгыдан килгән гадәт. Яшьлекләрне искә төшерсәк, менә мин дә яшь чагында сандыклар төшкәнем, ул сандыгыма әле һаман да исән. Шунда искәрәк, элекләр әйберләрне салып, балалар җыелгач, үзләренең бәлки чагындагы киемнәрен карыйбыз. Әниләрдән, әбиләрдән калган сөлгеләрне, чүпрәк чапракларны барлыйбыз. Яшьлекләр искә төшә, балачаклар искә төшә, күңелләр тулып китә. Музейга килгән авыл өлкәннәре биназак еллар халыкка хезмәт итсен, файдалы булсын өчен Коръән аятларын да укып ишеттерделәр. Игелекле күршеләр бәйрәме Рус Акташына да килеп җиттем. Авыл халкы сөенечләрен яшерми. Ниһаять 50 ел эчендә беренче тапкыр ишегалларына асфальт җәйгәннәр. Түшләр урамындагы 5 йорт тагын нинди үзгәрешләр кичергән, тулыра киләсе видеоязмада. Авыл халкы үз ишегалларына да шундый ук наз белән карый. Галина Тютюгина сүзләренчә, биредә кешеләр һәрвакыт чәчкәләр утырта, территорияны үз кешеләре белән матурлыйлар, тәртип тоттылар. Хәзер исә 50 ел эчендә беренче тапкыр безнең ишегалды программасы буенча ремонтта үткәрелде. Үз ишегалдына игътибарлы карашы һәм программада актив катнашканы өчен Галина Тютюгинаны рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Программа буенча 18, 20, 22, 24 һәм 26 йортлар ишегалды төзекләндерелгән. Җәй эчендә барлык төп эшләр башкарылган. Тротуарлар, балалар мәйданчыклары, яктырткычлар барлыкка килгән һәм иң мөһиме юллар төзекләндерелгән. Җыелышларда җирле халык ремонт буенча шәһәрнекеләргә караганда үзгә теләкләрен җиткергәннәр. Бирдә күпчелеккә машина кую урыннары кирәк түгел. Төп үтенеч пычрак күлдәүкләрдән котылу өчен ташландык суларны агызу системасын ясау булган. Киләсе елга Рус Акташында тагын 5 ишегалдын төзекләндерү көтелә.
Болының ЗАГС бүлегендә 50 ел бергә парлы гомер кичергән гаилә Люзия һәм Әгъзам Латыповларны кутладылар. Тәбрикләү сүзләрен күркәм гаиләгә балалары, хезмәттәшләреннән кала район җитәкчелеге дә җиткерде. Тулырак алдагы видеоязмада. 50 ел кулга кул тотынышып тормыш сукмакларынан үткән бер-берсенең күз карашынан аңлап торган бу бәхетле парга сокланмый мөмкин түгел. Тантаналы чара башланыр алдыннан без Баулылы Латыповлар гаиләсе белән аралашып алырга өлгердек. Төрле чаклар булды инде. Авыр чакларда бер-береңә ярдәм итеп. Балалар үстергәндә тоже шулай ярдәм итеп бер-беребезгә яшәдек. Балалар өчен яшәргә кирәк. Тормышның бөтен яме шул балаларда. Мин үзем шулай яшәдем. Шулар өчен тырышып эшләдем. Ак һәм пак итеп үстереп, олы юлга бастырырга тырышып яшәдем. Яшәдек иптәшем белән. Латыповларны гаилә бәйрәмнәре белән тәбрик итәргә бергә эшләгән хезмәттәшләре дә килгән. Без аларны инде бик зурлыйбыз, хөрмәтлибез. Алар безнең өчен үрнәк. Ә бит алтын юбилерларның кайчан гына өйләнешкән яшьлек еллары бик еракта калган. Әгъзам абый тумышы белән Башкортстанның Чакмагыш районыннан мәктәпне тәмамлаганнан соң колхозда эшләп алып, армия сафларына хезмәт итәргә китә. Аңа төрле өлкәләрдә эшләргә туры килә. 1977 елдан башлап төзелеш оешмасында эшли. Аннары бораулау эшләре идарәсендә, технологик транспорт идарәсендә хезмәт куя ул. Узак еллар машинист булып эшләп 2011 елда лаеклы ялга чыга. Әгъзам абыйның хезмәт стажы 44 ел тәшкил итә. Люзия апа исә Мөслим районы Яңа Сәет авылында туып-үсә. 10нчы сыйныфны укып бетергәннән соң Баулыда телефонист элемтәче һөнәрен ала. 2 ел Ярчалыда телефонист булып эшли. 1978 елда Баулы нефть системасына эшкә керә. Озак еллар оператор булып эшли. 2007 елда лаеклы ялга чыга. Кыйнлыкларны да, шатлыкларны да бергә бүлделәр. Бер кашан да безгә күрсәтмәделәр авырлыкларын. Күңелләрен күрергә тырышабыз хәзер картайган көндә һәрбер көн кадерле. Бу көнне алтын юбилерлар Баулының мактаулы юбилерлар китабына кул куйдылар. Латыповларга алтын туйны теркәү турында таныклык тапшырылды. Тантана залы күркәм гаилә әгъзаларына ирешкән матур теләкләрдән яңгырап торды. Изге теләкләрен балалары, хезмәттәшләре, район башлыгы урынбасары Ринат Хамидуллин җиткерде. Исән булыгыз, авырмагыз, бергә яшәгез, матур яшәгез. Балаларыгызның, аналарының хөрмәтен күреп, күршеләр белән матур итеп яшәгез. O матур гаилә ил күркәдиләр. Латыповларның озак еллар буена сыналган мөхәббәте, бер-берсенә булган хөрмәте күпләр өчен тугрылык һәм сафлык үрнәге булып тора. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрләрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.